абый, bu үзенчәлекле гармун турында сөйләп киттегез әле. Нинди гармун бу? Бу бездә гармунны русский дип йөртәләр инде. Аның телләре саратовский телләренә охшаган. Бу гармунның сөякләрен мин Игелин районынан табып алып, бер урыс абзыйдан, Коли исемле мастердан шушы гармунның сөякләрдән шушы гармунны җыйдырып алдым. Әле көндә хәтле шушы гармун минем кулда. Сабан тойларда, Уфада эшләгәндә мин художество самодействия йөргәндә, филармонияләрдә выступать иттем. Бөтен мероприятиеләрдә шушы гармун белән инде җырлап, уйнап йөрим инде әлеге көнгә хәтле. Дөрес аңладыммы? Бу заводской гармун түгел, бу кеше эшләгән аерым кулдан эшләнгән гармун, шулаймы? Әйе, бу гармун заводской түгел. Кулдан эшләнгән гармун, элеккеге заманнан килгән гармун. Моның бездә саның планкалары дип әйтәләр, моның сәхтияннәре бакыр латун була. Җиз телле булар аның телләре. Ул бер кашанда яңгырамый, кышында яңда шушы телләр. Тегеләр бит инде сараскилар аның ак ниләрендә планкалылар, булар планка сәхтиян дип атала бездә. Шушының içендә шушы гармуннар. Телләре шушындай. Вот. Инде хәзер үзегезнең яратып уйный торган берәр көйне уйнап җибәрсәгез. Бу урам киен. Рәхмәт. Бездәге урам дип атала.